Исәмісі Шолы ТВ телеканалында яңалыклар вақты. Студияда мен Румил Карамиев, ютыбарғызға бүгінгі программаның төп темалары. Бүгін меңлеген бала мектеп сағасын отлап кірді. Шолының барлық мектеплерінде тонтаналы линейкалар узды. Лампалар йонып шыға розеткалардан төтін бүркіле башлый. Бүгін 37-07 йортында яшәүчеләрнең фотоларындағы техникалары яраксыз хәлгә килде. Жир асты аша чыгу юлларында төзекләндерү эшләре ахырына якынлашты. Шәкердәшләр нәтиҗәләрдән канәгатьме? Төзекләндерү объектларында хәбәрчебез булды. Бүген меңләгән бала мектеп бусагасын атлап кирде. Шолының барлык мәктәпләрендә тантаналы линейкалар узды. 49 меңнән артык укучы парта атларына утырды. 6 меңнән артык бала 1-нче сыйныфка укырга кирде. Аларны мәктәпкә озатырга безнең хәбәрчебездә барды. Әнвәр Бурматов быел 1-нче сыйныфка укырга кирде. Тәүге тапкыр мәктәп линейкасында катнаша. Аны әнисе, сеңлесе озата баралар. Сколько у меня будет там друзей? Мин анда үземнең күпме дустым буласын да белмим әле. Тизрәк барысы белән дә танышасы килә. Первый класс всегда волнительное событие, когда ребенку. 1-нче сыйныфка бару бала өчен һәрвакыт дулкынландыргыч. Без моны озак көттек, әзерләндек. Яхшы билгеләргә укырбыз дип уйлыйм. Яңа белемнәр, яңа кичерешләр көтәбез. 26-нчы гимназиядә укучыларны белем бәйрәме белән котларга Наил Мәхдиев та килде. Ул укытучыларга рәхмәтен белдерде. Югары сыйныфта укучыларны да игътибарсыз калдырмады. Дерзайте, учитесь, готовьтесь. Впереди у вас очень интересная, насыщенная жизнь, широкая дорога. Есть уникальные возможности сегодня проявить себя и стать конкурентоспособным и самостоятельным молодым человеком. Быел 26-нчы гимназиядә 90 бала 1-нче сыйныфка бара. Тәүге тапкыр сыйныф бүлмәсенә аларны чыгарылыш сыйныф укучылары озатты. Без бүген 11-нче класска барабыз һәм иртәннән бирле безнең настроение шәп, яхшы. Мин кайгырам бу ел өчен һәм 1-нче классларга уңышлар гына телим. 3-нче балам укырга керә, Рауль исемле. Шушылай итеп татар классына Лаберса укырга киттек. Әйбәт кенә, ахыры хәерле булсын. Уңышлар, бәхет бөтенесенә дә тырышлык. 1-нче сыйныфта 1-нче дәрес. Укучылар сыйныф җитәкчесенең һәр сүзен игътибар белән тыңлый. А солнышко-то, как у нас сегодня, да, вовремя вышло. Оно, вот солнышко тоже вместе с вами радовало, что сегодня у нас такой праздник. Фәридә Сабирҗанова, Гүзәл Хәбибуллина, Дмитрий Рачеев, Шолы ТВ, яңалыклар. Белем бәйрәменә багышланган чаралар турында сөйләүебезне алга табуда дәвам итәрбез. Әлегә башка темаларга. Аяз көнне яшен суккан кебек булды ди 37-07 йортында яшәүчеләр. Бүген көндез 3-нче подъездда тик торганда бер үк вакытта күп кенә фатирларда техника яна башлый. Лампалар эштән чыга, розеткалардан төтен бөркелә башлый. Шәһәрдәшләрнең күбесе бу вакытта эштә була. Соңрак шунысы ачыклана, үткәргечләрдә 400 вольттан артык көчәнеш була. Барысы турында тулырак алдагы сюжетта. Просто эшләми. Ачу кирәк, кем гаепле икәнен дә белмим. Кемнеләр суд ашырганмы, кая барырга белмим. Илнар Яхудин барысы көтмәгәндә килеп чыкты ди. Тик торганда өйдә лампочкалар янып чыга, розеткалардан төтен чыга башлый. Хәзер өйдәге күп кенә техникага зыян килгән. Һәрбер әйбер алынган акчага. Әйберләрнең бәяләре дә бар. Менә бу телевизор залдагы безнең 25 мең, холодильник 20 мең. Һәрбер әйберне саный калсаң монда, ким дигәнне бер 150 меңгә монда төшә. Потому что телевизорлар бер генә түгел. Күрше хатларда яшәүчеләрдә дә шул ук һәр кемнеңдер телевизоры, кемнеңдер суыткычы эшләми, барысының да фатирында янган ис. Плита сгорела, плита не работает. 10-нчы катта яшәүче Василий Цыпин электроприборларын уттан алгач, махсус җайланма ярдәмендә электр көчәнешен үлчи 220 вольттан артмаска тиешле көчәнеш 400-дән дә узып китте ди ул. И оно причем росло еще 370, потом 400, потом 450, потом вот лампочка накаливания там висит. Специально ее не выключал, она взорвалась так, вах, и все.
Шәһәр йортларындагы электр челтәрләренә Жыл энергосервис оешмасы техник хезмәт күрсәтә. 37-07 йортында яшәүчеләр тиз арада авария хезмәтен чакыра. Эш шунда йортта 10-нчы каттан 7-нче катка кадәр электр чыбыгын кискәннәр. Нәтиҗәдә көчәнеш башка чыбыкларга күчкән. Мондый очракларның Чаллыда еш булуы ачыкланды. Билгесез кешеләр яңа йортларда урнашкан щитлардан бакыр чыбыкларны урлап сата. Электр челтәрләренең хуҗасы шәһәрдәшләр үзләре булса да килгән зыянны капларга тырышачакбыз диләр Жыл энергосервис оешмасында. В этом доме где-то полтора года тому назад. Бу йортта ел ярым элек электр чыбыгын өзеп киткәннәр иде. Без үз хисабыбызга аны төзәттек. Без идарә итүче оешмага җиткерәчәкбез. Алар судка гариза яза. Шулай да әлегә кадәр бер генә каракның да эзенә төшкән юк. Хәзер 37-07 йортында яшәүчеләр оешмага гариза язды. Белгечләр һәркемнең фатирына кереп акт төзиячәк. Килгән зыянны һәм аның сәбәпләрен тикшерәчәкләр. Зыян күрүчеләрнең техникасын бушка ремонтлаячаклар, әмма барысыныкында түгел. Технически не у всех. Көчәнеш барлык фатирларда нормадан артмаган ул шахмат тәртибендә. Шуңа күрә гаризаларны барысыннан да кабул итмибез. Башта техниканы тикшерәбез, аннан ремонтлап яңадан хуҗасына кайтарабыз. 37-07 йортында яшәүчеләргә су уткычларын төзәткәнне көтергәме, әллә яңа техника сатып алыргамы, әлегә билгесез. Чөнки тикшерү һәм зыян каплауның вакыты билгеләнмәгән, һәркем белән аерым сөйләшәчәкләр. Әлеге проблема теләсә нинди йортта килеп чыгарга мөмкин. Шуңа күрә белгечләр розеткада артык приборлар калдырмаска киңәш итә. Кибетләрдә артык көчәнеш датчигы дип аталучы прибор да сатыла. Аның бәясе 500 сум тирәсе. Әгәр электр көчәнеше 220 вольттан артса, ул автомат рәвештә бөтен техниканы сүндерә. Гүзәл Шихапова, Айрат Закиров, Чаллы ТВ, яңалыклар. 65-нче мәхәлләдә вакытлыча коллекторны төзеп бетерделәр. Бүген биредә торбаларны ныгыту эшен башкардылар. Якын арада 65-10, 65-14, 65-04 йортлары һәм 118-нче балалар бакчасы куллануга тапшырылачак. Дөрес 65-04 йортында кайбер җитешсезлекләрен төзәтәсе бар әле. Әлеге канализациядә эшләвен дәвам итә. Вакытлыча канализация аңа төшкән авырлыкны җиңеләйтергә ярдәм итәчәк. Җир асты аша чыгу юлларында төзекләндерү эшләре ахырына якынлашты. Яңа шәһәрдәге объектларны 4-5 көннән куллануга тапшырачаклар. Агымдагы елда шәһәрдәге юл асты аша чыгу юлларын капиталь төзекләндерүгә республика бюджетыннан 736 миллион сум акча бүленде. План буенча 7 җир асты аша чыгу юлында ремонт бара. Алар 7-нче мәхәллә, 30-нчы мәхәллә, базар, медицина шәһәрчеге, мәктәп, универсам, энергетик мәдәният сарае тукталышларында урнашкан. Шәһәрдәшләр нәтиҗәләрдән канәгатьме соң? Төзекләндерү объектларында хәбәрчебез дә булды. Мәскәү проспектында урнашкан базар тукталышында җир асты юлында коляскалар өчен пандуслар урнаштырасы һәм электр челтәрләрен ясап бетерәсе генә калган. Шәһәрдәшләрнең күбесе төзекләндерүдән канәгать. Хәзер бик матур инде. Хәзер бик матур. Элек караңгы, үтәргә кыен. Әйбәт бәялибез. Только краситтеләр. Краситмәсеннәр, или плитка ябыштырсыннар иде. Тиз пычраныр ул краска белән. Абла әйбәт асылар инде. Тырышалар. Җәй буе. Почти җәй буена сузылды инде. Әле дә бетмәгән. Бирдә ремонт июньдә башланды. Һава торышы һәм кешеләрнең күп йөрүе эшләрне тизрәк тәмамларга комачаулады ди төзекләндерүчеләр. Потому что дизайнская работа, вот сами посмотрите, сколько там... Дизайн эше дә күп вакытны алды. Яңгыр яугач, шпаклевка, буяу, штукатурлау эшләрен яңадан башкарырга туры килде. Без болай да тизрәк эшләргә тырыштык. Өстәвенә әлеге җир асты юлынан тәүлек дәвамында кеше йөри. Бирдә бит базар урнашкан, кеше күп йөри, аеруча август аенда. Медицина шәһәрчеге тукталышында да халык аз йөрми, эшчеләр 4-5 көннән объектны куллануга тапшырабыз ди. Очень красиво сделали. Бик матур ясаганнар, ошый кешеләргә дә җайлы. Ну, на самом деле, мне дизайн очень нравится. Дизайн миңа бик ошый, ачык матур төсләр, геометрик стиль булуы аеруча ошый. Чәчәкләр сурәте булса бик матур күренмәс иде. Малярлар артыгын буяп кына ташламасыннар. Зимой очень было скользко ходить. Кышын бик тайгак иде, ә кичләрен бирегә керергә куркыныч иде. Караңгы, яктылык юк иде. Хәзер бар да яхшы. Иң мөһиме озакка чыдармы икән? Шәһәр яшьләре үзләрен ничек тотар? Һәр җир асты аша кичү юлын аерым төсләргә буйлар, дизайннар кабатланмый. Диварларга төшерелгән графика озакка чыдарга тиеш диләр. Рәсемнәр кар яңгырларда да бетмәячәк. После краски это окончательный... Иң соңыннан краска өстеннән лак белән дә буйыбыз. Ул юылмый. Махсус краскалар сөртелмәсен өчен кыйммәтле лак ул.
Тынычлык проспектындагы мәктәп тукталышында да эшләр тәмамлану ягында. Бирдә төзүчеләр яз башыннан ук эшли башлады. Әмма озак эшләсәләр дә тел-теш тидерерлек түгел ди шәһәрдәшләр. Моны хәзер танырлык түгел. Мин бик шат, сөенәм. Бу подземный переходта особенно что изәне. Во-первых, водяной спуск эшләгәннәр. Изәннәре әйбәт таймыйлар, нитмиләр әйбәтләп, төшәргә әйбәт ниләргә. Әни балалар белән ниләргә. И стенәләр әйбәт, бик әйбәт эшләгән. Барлык җир асты аша кичә юлларында тәүлек дәвамында ут янып торачак. Әлеге лампалар 6 ватт энергия кулланса да 40 ваттлылар кебек яктырта ди белгечләр. Диодлы лампалар бәрелүләргә чыдам. Төзүчеләр шәһәрдәшләр төзекләндерелгән объектларга карата сакчыл булыр дип өметләнә. Гүзәл Шихапова, Алексей Иванов, Чаллы ТВ, яңалыклар. Чаллыда 6 мәктәп балаларны капиталь төзекләндерүдән соң каршы алды. Ремонт өчен республика бюджетыннан 310 миллион сум акча бүленде. Яңа шәһәрдә урнашкан 13-нче мәктәптә шушы биналар исемлегендә биредә 500-дән артык бала белем ала. Бүген аларны бәйрәм белән котларга идарә җитәкчеләре, депутатлар килде. Тәүге тапкыр мәктәп бусагасын атлаучылар нинди хисләр кичерә? Алар белән хәбәрчебез аралашты. Я училась их долго. Я готовилась долго. Очень. Мне мама долго делала прическу. Бик келді мәктәпкә барасың. Мен барган имында шигырьне сөйләргә репетиция барган идем, мин сөйләгән идем. Миңа бик катышадым монда. Я хочу ходить в школу, чтобы стать доктором. Быел капиталь ремонт эшләре башкарган 6 уку учреждение арасында 37-нче мәктәп тә бар. Бирегә укучыларны һәм әти-әниләрне улы бәйрәм белән тәбрик итәр өчен Татарстан Республикасы икътисад министры Артем Сдунов, Дәүләт Думасы депутаты Әлфия Кагуевна һәм Наил Мәгдиев та килгән иде. Проектны үзгәртеп эшләү мәктәп администрациясе ярдәмендә башкарылган. Киләсе елда 16 мәктәп төзекләндереләчәк һәм 37-нче комплекста яңа мәктәп салыначак. Артем Сдунов бүген күп баллы Гаражиновлар гаиләсендә дә кунакта булды. 4 бала тәрбияләүче гаилә белән безнең иҗат төркемендә очрашты. Гаиләдә 3 малай һәм 1 кыз. Гаражаниновлар 20 ел бергә. Күптән түгел фарфор туйларын билгеләп үткәннәр. Людмила белән Дмитрий КамАЗда эшләгән вакытта таныша. А еще планируете детей? Это трудный вопрос. Наверное, мы уже будем ждать внуков. Да. Тиздән олы уллары Денис КФУда журналистика факультетында 3-нче курста белем ала. Юра уртанчы малай. Катя һәм Максим игзәкләр. Гаражаниновлар буш вакытларында табигатькә чыгарга ярата. Кыш көне бергәләп чаңгы шуалар. Бүген икътисад министры Артем Сдунов тапшырган бүләк бик урынлы булды. У нас не Новый год, но у нас день знаний, да? И день здоровья, и день спорта получается. Какие программы не были на бумаге? Нинди генә дәүләт программалар булмасын, аларга нинди генә акчалар булып бирелмәсен, иң мөһиме кешеләр мөнәсәбәте. Күзгә күз карап очрашу, чын күңелдән сөйләшү. Безнең өчен халык белән аралашу бик мөһим. 10 ел дәвамында дәүләт алдында күп балалы гаиләләргә ярдәм күрсәтү бурычы тора. Киләсе елдан әлеге программалар тагында үсеш алачак. Ксения Антонова, Дмитрий Рачеев, Илнар Харисов, Чаллы ТВ, яңалыклар. Бүген студентлар өчен яңа уку елы башлана. Бу көн бигрәк тә беренче курс студентлары өчен бик мөһим, алар өчен Сарысадыков исемендәге концертлар залында белем бәйрәме узды. Сәхнәдә югары уку йортларының иҗат төркемнәре чыгыш ясады. Беренче курс студентларына студент билетлары һәм бүләкләр тапшырдылар. 1 сентябрь минем өчен бик дулкынланычлы көн, чөнки мен бүген студент булдым һәм киләчәктә үземне студент дөньясы белән танышырга телим. Мин күптән түгел мәктәпне тәмамладым. Хәзер минем өчен яңа тормыш ачылды. И мин дулкынланам, чөнки миңа яңа студентлар белән танышырга кирәк. Бу 5 ел кызык булыр дип өметләнәм. Бүген безнең Чаллы ТВ телекомпаниясендә дә беренче сыйныф укучылары кунакта булды. Күңел радиосы баш мөхәррире Резида Ганиева һәм якын дустыбыз җырчы Равил Галиевның кызлары тәүге тапкыр мәктәп бусагасын атлап керделәр. Алар беренче линейкадан алган хис кичерешләрен күңел радиосы тыңлаучылары белән дә уртаклашты. Редакциягә экскурсия яңалыклар студиясында башланды. Бүген 3 яшьлек малайны таптылар наконец. Чынлап та таптылар.
Бәлки алар да үскәч үзләренең булачак һөнәрен радио-телевидение белән бәйләрләр. Бүген тәүге чирканчык булды. Кызлар үзләрен яңалыклар студиясендә сынап карады. Мен бүген Чал телевидениенең яңалыклар студиясында оттырам. Миңа да бүген бик зур яңалык булды. Чөнки бүген 1 сентябрь, и мен 1 В классына керәм. Миңа бүген бик зур бәйрәм булды. 1 сентябрь миңа бик ошады. Безнең бүген 1 дәрес булды. Татарстан һәм Чаллы турында. Балалар бүген матур киенеп килделәр. Укытучылар безне елмаеп каршыдылар. 16 ел гомерен Чаллы телевидениесенә багышлап, бүгенге көндә күңел радиосын җитәкләүче Резидә Ганиева кызларның бәйрәмен тагы да кызыклы вакыйгалар белән тулыландырды. Бик рәхәтләнеп үземнең һөнәрем турында сөйләдем ди ул. 1 сентябрь гомумән бөтен кешелек дөньясын үзенең балачагына алып кайта торгандыр. Бүген миңа бигрәк тә тарихи ничектер тормышыбызда ниндидер бер тукталыш, ниндидер бер баскыч икенче якка борылып китте кебек, чөнки минем кызым 1 сыйныфка укырга керде. Әминә барасы татар гимназиясендә аның абыйсы Сәйдәштә укый икән. Әти-әниләре аларга бик зур ышанычлар баглый. Алла бирсә инде без ышанабыз, балаларыбыз менә шул татар гимназиясендә укып, төпле белем алып, җәмгыятькә файдалы, лаеклы кешеләр булып үсерләр. Иртәгәдән 2 дус кыз өчен мәктәп мәшәкатьләре башлана. Аларга чын күңелдән бары тик уңышлар гына теләп калабыз. Дустым Әминә, бүген 1 сентябрь, мин сиңа кыңгырау белән итәм. Рәхмәт Тансылу, бакчага да бергә йөрдек, мәктәпкә дә бергә йөрибез. Бишлеләргә генә укырбыз. Эльвина Васильева, Алексей Иванов, Чаллы ТВ яңалыклар. Сезне тагын бер тапкыр белем бәйрәмнәре белән котлыйбыз. Иртәгә нәкъ шушы вакытта һәм шушы урында без күрешербез. Исән-имин булыгыз, үзегезне саклагыз. Фирменные магазины Теплос. Только сейчас скидки на школьную форму до 30%. Плюс скидки по дисконтной карте. Поспешите. Оптовые ярмарки России теперь и в набережных Челнах. Например, вот такие куртки, пальто, пуховики всего от 1000 рублей. С 31 августа по 5 сентября КДК КамАЗа. 2015 елның 13 сентября бердәм тавыш бирү көне. Татарстанда республика президентын һәм җирле үзидарә органнарына депутатлар сайлыйбыз. 2015 елгы сайлаулар 900-дән артык сайлау кампаниясын, 3 миллионга якын сайлаучыны берләштерә һәм Татарстанның барлык районнарында үткәрелә. Һәр граждан сайлауда катнашырга хокуклы. 2015 елда иң мөһим сайлаулар. Шушы шәһәрдә тудым. Үстем, яраткан эшемне, сөекле ярымны, ышанычлы дусларымны биредә таптым. Иң беренче трак йортларның барлыкка килүен әле дә хәтерлим. Бүген минем Чаллым бар өлкәдә үсеш, үзгәреш, яңарыш кичерә. Күңелем шатлана. Балаларым, оныкларым өчен җаным тыныч. Чаллымны яратам. Сайлауларга барам.